Исәнмесез? Сіз Татарстан 24 каналында полиглот тапшыуын қарайсыз. Сізнің білән мин Гүлүсә Сыңғатуллина. Йылдыз атылғанда тілек тілеп өлгере алсаң, күңел түріндегі ең ішкірсіз хыяллар шыңға аша деген ышану бар. Әлігі көрініш август айында айрыша еш күзәтілі. Бүгінгі тапшыуда йылдыз сүзіне тоқталып бетербіз. Йылдыз ғарәпшә нәжім һәм кәукәб. Фарсыша әхтәр, русча звезда, бұрынғы грек тілінде астра, латиншада стелла. Бұрынғы түркишәдә юлдуз, юлтуз. Түрік тілінде де бұл сөз шулайрақ яңғырый. Татар тілі диалектында йындыз. Абдулла Тукайның бір шиғрінде мындай юллар бар. Мин мәхәбәтсіз дидім. Ләкин мәхәбәт түрліше. Йылдыз ул күктән атылған жерге Генрих Гейнеше. Бұрынғы жырларда да йылдызларға еш мөрәҗәгать иткәннәр. Һавада йылдыз нишәдер, нишә баксаң күшәдер. Нишә айлар, нишә еллар гомрем бушка кичәдер. Себер татарлары атылган йылдызны, ягъни йылдызлар яңгырын акма йылдыз дип атыйлар. Йылдыз акмасы дигән сүз дә бар. Төнге күк йөзенә сибелгән бик хисап йылдызлар үзләренең серле җемелдәүләре, каяндыр атылып төшүләре, кай чагында койрыклы булып күренүләре, кайберләренең көннән көнгә күчеп йөрүләре белән кеше аңына көчле йыгынты ясаганнар. Алар кешеләргә төнле вакытны чамаларга ярдәм иткәннәр. Диңгез сәяхәтләрендә юл күрсәтүче маяк булганнар. Шуңа күрә борынгы мәҗүси ышанулар арасында кояшка, айга, утка табыну белән бер рәттән йылдызларга табыну да шактый зур урын алып торган. Йылдыз сүзе татарда ир-ат һәм хатын-кыз исеме булып та йөри. Синонимнары эсфирә, ситарә. Сыңғысы астра сүзі белән айрыша аваздаш. Ихтимал алман телендәге штерн сүзе дә шул тамырдандыр. 8 чатлы йылдыз фарсыша шәлү, шәлипә, шәлипәвер дип аталган. 5 йылдызлы отель кунакханәләрнең иң югары сыйфатлы хезмәт күрсәтә торган төре. Йылдыз атылу матур һәм серле күренешләрнең берсе. Шул сәбәпле йылдыз атылуга кагылышлы ышанулар һәм халык авыз иҗаты әсәрләре булуы табигый хәл. Әйтик, йылдыз атылу җырларга да кергән. Әнгам Атнабаев сүзләренә иҗат ителгән Галия белән Заһир дуэтында мондый сүзләр очрый. Йылдызларга йылдыз атылганда, очрашканнар көннәр төн белән. Йылдыз атылуга бәйле мәкаль әйтемнәрне дә барлап үтик. Йылдыз атылганны күрсәң, үзең бел дә тик тор. Йылдыз бик югары да, ул да кое төбенә төшә. Ай яктыртканда йылдыз күренми. Йылдызны күз бик күрә дә, кул җитми. Җыен йылдыз җыелса да, яктылыгы айда юк. Илдар Юзеевның Йылдыз кашка турында баллада әсәрен дә искә алып үтик. Йылдыз кашка дип маңгаенда акта булган атка әйтәләр. Әсәрдә Йылдыз кашка үзен буйсындырырга теләгән Илбасар белән каршылыкка керә. Ни кызганыч, бу көрәштә аны таш диварга терәп аталар, ә Илбасар исән кала. Ләкин бөтен хикмәт тә шунда. Җиңү зур төшенчә. Бер гомер озынлыгы белән генә үлчәнми. Ул ерак буыннарга мәңгелеккә күчә. Дан булып яңгырый, җыр булып әйләнеп кайта. Кешенең хәтерендә яши. Йылдыз кашка турында җыр да аның дошманга буйсынмас, баш бирмәс каһарманлыгын мәңгеләштерә. Йылдызлык астрономиядә йылдызлар төркемен белдерә торган термин. Ул рус телендәге созвездие сүзен калькалаштыру юлы белән ясалган. Элек йылдыз төркемнәрен бөрөж яки йылдыз дип атау гына күзәтелгән. Йылдызлар галәмендә ориентлашу җиңелрәк булсын өчен астрономнар күк гөмбәзен 88 йылдызлыкка бүлгәннәр. Шуларның ел әйләнәсендә кояш үтә торганнары зодиак йылдызлыклары дип атала. Чөнки аларның исемнәрендә хайван атамалары катнашкан. Грекча зон хайван сүзеннән. Шушының белән тапшыруыбыз ахырына якынлашты. Бүгенге тапшыру сезнең өчен файдалы һәм кызыклы булгандыр дип ышанып калабыз. Мин Гөлүсә Сыңғатуллина, сезнең белән сау булышам. Очрашуларга кадәр.